Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең кадерле караучыларыбыз, дин кардәшләребез, гомумән безнең Фарукны телевизорда я интернетта тапкан һәрбер кешебезне без сәламлыйбыз. Һәм инде бүгенге тапшыру, бүгенге чыгарылыш ул яңа кунаклар, яңа тема һәм тәкъдим итә башлыйк. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Каршымда утыра менә язылган тарихчы, педагог, фән эшлеклесе, шуңа өстәп гид, супер гид һәм тарих фәннәре кандидаты дип әйтик була Рашид хәзрәт Әмишев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рашид хәзрәт ул шундый тапшыруларга теге әзерләнеп килә, хәтта һәрбер алып баручыга безгә теге. Менә сезгә бер китап минем регалий. Шул Рашид хәзрәтнең китаплары да бүген безнең биредә. Һәм икенче кунагыбыз, ул да булса Апанай мәчетенең имам хатибы, тарих фәннәре кандидаты һәм дә Казан Ислам университетының доценты, мугаллиме Нияз хәзрәт Сабиров. Ассаламу алейкум, Нияз хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгенге темабыз өстәлгә салып сөйләшерлек сүз дип әйтик. Ул да булса тасаввуф, суфичылык. Гомумән безнең җирлегебез, Идел буе җирлеге өчен дип әйтик, Россия мөселманнары өчен тарихи яктан ниндидер яңалык һәм кайдан читтән нидер чит булган күренеш түгел дип әйтергә кирәк. Әмма хәзерге заманда без шундый мәгълүмати чорда яшибез. Гомумән өммәтебездә дә, ислам өммәтендә билгеле бер шундый һәрберсе аерым алынырга, аерым чыгарга тырыша. Гомумән моны суфичылыкны да нидер аерым бер хәрәкәт дип саныйлар һәм карыйлар менә моңа кадәр тапшыруга төшергәнчә кадәр Ленара әйтте. Бар менә дин, бар менә тасаввуф, име? Һәм шун барлыкта бу бер ялгышак фикер, менә аның турында сөйләшергә һәм гомумән менә ул күренеш, ул төшенчә үз эченә нәрсә кертә? Кемнәр алар суфилар? Русча әйтмешли, име, кто не такие, как не стать, как не присоединиться, дигән шикелле. Бәлки кеше бу шундый төшенчәләрне артык аңламаска мөмкин, аеруча безнең мөселманнар арасында да, аеруча кем ярый мәдрәсәләрдә, университетларда укый торган шәкертләр турында сүз алып барсак, ул бер хәл, алар инде алхамдулилlah бу темага кирип аны аңлый башлыйлар, әмма безнең әлеге уку йортларында белем алмаучы башка мөселман бәлки күпчелек дип әйтергә мөмкин, әмма моның турында артык белемнәре юктыр. Һәм инде гомумән безнең тарихыбызда әлеге күренеш ничек чагылган безнең халкыбыз тарихында әлбәттә аеруча һәм иң әввәл Нияз хәзрәт сүз сезгә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тасаввуф ул ислам фәннәренең берсе. Галимнәребез аңлатуынча, тасаввуф ул рухи, әхлакый яктан камилләшү юлы, нәфесне тәрбияләү юлы. Һәм тасаввуф турында безнең татар галимнәре дә үз китапларында язганнар. Галимнәр әйтүенчә, безнең җирлектә тасаввуф 12-13 гасырларда тарала башлаган. Ләкин ул төшенчә иртәрәк барлыкка килгән, якынча 8 гасырда. Гомумән күп кенә ислам фәннәренең исемнәре соңрак барлыкка килгәннәр. Акыйда, мәсәлән, фикъ, тәфсир һәм башка исемнәр пәйгамбәрбез заманында булмаган. Ләкин ул фәннәрнең нигезләре булган. Бөтен ислам фәннәренең нигезләре Коръән һәм Сөннәт. Шул исәптән тасаввуф та Коръәнгә һәм Сөннәткә нигезләнә. Һәм тасаввуфны аңлатканда түбәндәге хадисны китерәләр. Имам Бухари һәм Имам Муслим риваят иткән хадистә әйтелгән. Көннәрдән бер көнне пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына Җибраил фәрештә килгән кеше кыяфәтендә һәм сораулар биргән. Нәрсә ул иман, нәрсә ул ислам, нәрсә ул ихсан. Һәм шушы эш төшенчә ислам фәннәренең өйрәнү предметлары булып тора. Иман дигән сүз ышану, инану дигәнне аңлата. Акыйда безгә өйрәтә, нәрсәгә без ышанырга тиеш, кемгә ышанырга тиеш. Ислам төшенчәсе буйсыну, итәгатьле булу дигәнне аңлата.
фикъ фәне безгә буйсыну кагыйдәләрен өйрәтә. Ничек Аллаһка итагатьле булырга, ничек Аллаһка гыйбадәт кылырга, ягъни тахарат, намаз, закат, хаҗ мәсьәләләре аңлатыла. Ихсан дигән төшенчә ихласлык, эшкерсезлек дигәнне аңлата. Һәм тасаввуф безгә ярдәм итә Аллаһка ихластан гыйбадәт кылырга. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген тоеп, аның якын булганын тоеп гыйбадәт кылу. Һәм әлбәттә менә бу халәткә, шушы дәрәҗәгә ирешер өчен китаплар укуына җитми. Монда рухи остазлар кирәк. Ягъни белемгә генә түгел, рухи тәҗрибәгә ия булган рухи остазлар кирәк. Һәм шуңа күрә тасаввуфта рухи остазның булуы бик мөһим. Мәсәлән, акыйдә, фикъ фәннәрен китаплардан укып өйрәнеп була. Тасаввуфны китаплардан укып кына өйрәнеп булмый, чөнки тасаввуф ул рухи тәрбия. Әлхәмдулилла, безнең җирлектә шундый остазлар булган. Элеклектән, мәсәлән, китапларда Алтын Урда чорындагы остазлар искә алына, хәтта Алтын Урда ханнары тарикат остазларыннан тәрбия алганнар. Алар аңлаганнар, уңышка ирешер өчен, дәүләттә тәртип булсын өчен рухи остазларның киңәшләренә, насихатларына колак салырга кирәк. Һәм аларга буйсынганнар. Мин хан дип утырмаганнар. Рухи остаз ул дәрәҗәле, ул белемле, ул пәйгамбәребезнең варисы булып тора. Шуңа күрә аңа буйсынырга кирәк, аны тыңларга кирәк. Һәм шундый рухи остазларга хөрмәт күрсәтү аркасында Алтын Урда дәүләтендә, башка татар дәүләтләрендә үсеш булган. Рухи якка игътибар биргәнгә күрә үсеш булган. Һәм безнең татар әдәбияты да тасаввуф белән бәйләнгән. Суфичилык әдәбияты гомумән, суфичилык әдәбияты гомумән. Борынгы һәм урта гасыр татар әдәбияты ул суфичилык әдәбияты. Бөтен дип әйтмәсәк тә, күпчелек урта гасыр татар шагыйрьләре, әдипләре, галимнәре суфилар булган. Бүгенге көнгә сакланып килгән элеккеге әсәрләрне карасаң, шуннан да бәлки шул мөселманнар арасында алар популяр булганга күрә сакланып калганнардыр да. Мөхәммәдияр язылмасам шул. Шул кыса Йосыфны алсаң инде менә 30-нчы елда, 2030 елда юбилей булачак алда бирсә. Әлхәмдулилла, бүгенге көндә тасаввуфны өйрәнергә мөмкинлекләр бар. 90-нчы еллар башында тасаввуфка игътибар бирелмәгән инде. Хәзерге вакытта игътибар бирелә, хәтта Ислам университетында, мәдрәсәләрдә фәнни хезмәтләр языла тасаввуф турында. Аерым предмет бар Ислам университетында, тасаввуф дигән предмет. Студентлар тасаввуфның тарихын, төшенчәләрен, принципларын өйрәнәләр. Һәм кызганычка каршы кайбер мөселманнар тасаввуфны аңламыйлар, тасаввуф әһелләрен, ягъни суфиларны адашучылар дип саныйлар, хак юлдан тайпылучылар дип саныйлар. Ни өчен шундай фикер барлыкка килә? Беренчедән, белемсезлектән, икенчедән, тасаввуфны дөрес аңлатмаудан. Безгә тасаввуфны дөрес аңларга кирәк. Тасаввуф ул шариғатның бер өлеше булып тора. Әгәр дә без шариғатны, Аллаһ кануннарын, пәйгамбәребезнең юлын дөрес аңларга теләсәк, безгә тасаввуфка да игътибар бирергә кирәк. Чөнки кеше тәннән һәм җаннан тора. Кешенең матди ягы бар, һәм рухи ягы бар. Нәрсә ул рух, нәрсә ул җан, калб, бу төшенчәләрне тасаввуф безгә ачып бирә, безгә аңлатып бирә. Менә бездә нәфес бар һәм калб бар, рух бар. Нәфес ул кешенең тискәре сыйфатлары, тискәре теләкләре, матди дөньяга булган омтылышы. Рух ул саф булып бар кылынган, ул кешенең асылы, ул пак. Һәм Аллаһ Тәгалә кешене тасаввуф галимнәре аңлатуынча камил итеп бар кылган. Аның рухы камил. Безнең калбыбыз саф, камил булып бар кылынган. Һәм кеше бу дөньяга килгәч, ул матди дөньяны күрә башлый, аның матди акылы үсә башлый, һәм шулай итеп аның инде нәфесе дә үсә, һәм ул шул нәфескә бирелеп үзенең калбын каралта. Ягъни үзенең асылын пешрата дип әйтсәк була, һәм шулай итеп ул Аллаһтан ерагая. Аллаһ Тәгалә
тышкы якка түгел, калипкә карый. Аллаһ Тәгалә калипкә якын. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын һәм безгә якын булганын тояр өчен калипне пакларга кирәк. Ягъни тискәре сыйфатлардан пакланырга кирәк. Нинди тискәре сыйфатлардан? Тәкәбберлек, көнчелек, миминлек, үз-үзеңне ярату, ашу һәм башка шундый тискәре сыйфатлар. Һәм бу тискәре сыйфатлардан пакланыр өчен рухи остазлар, аларны мөршидләр дип әйтәләр, ишаннар дип әйтәләр, алар безгә ярдәм итәләр. Һәм галимнәребез аңлатуынча, мөршидләр түбәндәге сыйфатларга ия булырга тиешле. Беренчедән, аларның белеме булырга тиеш, акыйдәсе дөрес булырга тиеш. Безнең галимнәребез аңлатуынча, безнең җирлектә Абу Мансур аль-Матуриди мазһабы таралган, Ханафи мазһабы таралган. Шуңа күрә мөршидләр, тарикат остазлары менә шушы белемнәргә ия булырга тиешләр. Бу беренче сыйфат. Икенче сыйфат күркәм әхлак, әдәп. Ягъни белемнәр мөршиднең гамәлләрендә чагылырга тиеш. Үзе үрнәк булырга тиеш. Үзе үрнәк булырга тиеш. Көннәрдән бер көнне пәйгамбәребездән сораганнар, Аллаһка якын булган кешене ничек белергә? Ул әйткән, әгәр дә син аны күрсәң, Аллаһны искә төшерәсең. Ул сиңа Аллаһны искә төшерә. Үзенең, хәтта ул бер нәрсә сөйләмәсә дә, үзенең тотышы белән, әдәбе белән сиңа Аллаһ Тәгаләнең барлыгын искә төшерә. Һәм өченче зикр итүгә сәбәп була кебек инде. Шуннан да менә шундый кешеләр белән бергә булганда, алар янында утырганда зикргә мөхәббәт уяна, сөннәткә мөхәббәт уяна. Һәм өченче сыйфат ул иҗазат. Ягъни мөршидкә башкаларны тәрбияләргә, башкаларга рухи тәрбия бирергә аның остазы бирергә тиеш. Аның остазына рөхсәтне аның остазы бирергә тиеш. Һәм шулай итеп чылбырып янбарыбызга барып таша. Менә безнең җирлектә Нақшбанди дигән тарикат таралган. Тарикат ул рухи мәктәп. Менә мазһаб төшенчәсе бар, шулай бит. Мазһаб ул мәктәп дип тәрҗемә ителә. Һәм тарикат бар, ул да мәктәп. Тасаввуфтагы мәктәп. Ягъни рухи яктан камилләшергә өйрәтә торган мәктәп. Һәм безнең җирлектә Нақшбанди тарикаты таралган. Һәм менә шушы тарикатта безнең күп кенә татар галимнәре дә булган. Хәзрәт, менә хәзер сезнең теге хадискә, искә алган хадискә әйләнеп кайтсак, шундый бер кичкенә генә нәтиҗә ясыйсы килә беренче өлешкә шушы. Беренче генә өлешкә. Безнең пәйгамбәребездән соралды, нәрсә ул ислам һәм анда гамәлләр. Гыйбадәтләр. Яки булмаса безләрнең теге гыйбадәт һәм муамалаткә дә беләбез бит инде фикхны алганда. Ягъни без күренә торган эшләр, теге тәһарат алабызмы анда, сәүдә булсынмы, намаз укыйбыз, бөтенесе менә гамәлләр. Икенче искә алган әйбердә иман ул менә шушы ышана торган, Аллаһка ышану, фәрештәләргә ышану, ягъни ул безнең бер төрле шундый ни рәвешле ышанырга кирәк турында гыйлем. Теге ул да гыйлем. Инде өченчесендә бернинди санау булмады бит. Менә теге ул мондый бары тик бер генә төрле сыйфат әйтелде. Ягъни мөселманның бар гыйлеме, мөселманның бар гамәле һәм мөселманның менә мөселман итә торган сыйфаты бар. Дип әйтгәндә югары сыйфаты ул менә шушы ихсан, тасаввуф. Ягъни ни рәвешле син гыйбадәт, шушы гыйбадәтләреңне кыласың, ни рәвешле намазларыңны укыйсың, ниме? Аллаһ Тәгалә син аны күргән кебек, күрмәсәң дә ул сине күргәнеңә инанган рәвештә, теге белгән генә түгел, менә инде әле авыр да әйтергә, теге инанган син шуны белү, менә теге бу инде тасаввуфка ирешкән кешеләрнең бер төрле шундый мәктәбедер, ләкин шушы халаты. Бу инде гыйлем генә түгел, чөнки гыйлем булып була, аны алып була, китап укыдыгыз алып була, тагын нәрсә, ләкин минемчә әйткән шушы инануга, менә шушы халаткә китаптан гына ирешеп булмыйдыр чыннан. Ягъни бу шундый бер халат, һәм моны бер ничектә мөселманнан, хөрмәтле тамашачыларыбыз, аерып булмый. Чөнки теге бар бит шундый чагыштырулар. Менә ишәккә китаплар тиесең, ул гыйлемле ишәк бер караганда әйтә, китаплы ишәк, ләкин ул ишәк булган тактабый. Шуның кебек монда инде менә халаты эшки яктан. Һәм сез күп тапкыр әйттегез, аның тарихы дип, Аллаһка шөкер безнең бүген шундый камил команда җыелды. Без аның тарихына да кайтып карый алабыз. Хәзрәт, шуннан да нинди аспекттан башлар идегез? Менә шушы тасаввуф турында, суфилык турында сөйләшкәндә, шуннан да бу безнең тарихыбыз.
Айсак тагынан карама, суфийчылык әдәбияты, суфийчылык тагы нәрсәсе, монсы. Әйе, булды бер ара, бер 80-90 ел тирәсе булды. Ишаннар дип безнең театрларда, спектакльләрдә көлеп тә уйнадылар. Ләкин шушы ишан дигән сүзне боздылар. Тамырын боздылар. Ләкин ничек кенә булмасын? Сүз сезгә. Шуннан да татар халкы тарихында инде ислам бик мөһим роль уйный. 1000 елдан артык шул халкыбызда таралып, безнең бөтен традицияларыбыз, гореф-гадәтләребез шул дингә бәйле. Һәм исламның аерылышсыз өлеше булып тора суфийчылык, рухи яктан камилләшү юлы. Һәм безнең инде Болгар дәүләте чорында, Алтын Орда, Казан ханлыгы һәм башка татар ханлыклары вакытында Ясави тарикаты таралган була инде. Аннан соңрак инде шул безнең җирлек Мәскәү дәүләтенә белән яулап алынгач инде бу җирлек ул дәүләткә кушылгач бездәге галимнәр Урта Азиягә, Дагестанга барып укып, аннан инде Нақшбанди тарикатын алып кайтып шул тарала инде бу җирлектә. Гомергә бездә шул рухи остазлар булган. Алар инде шул имамлар, әмма ләкин шушы рухи яктан халыкны тәрбияли торган, аеруча Аллага якынайта торган шундый бер шәхесләр булган. Бигрәк тә аларның роле шушы безнең көчләп чукындыру вакытында 200 ел артык шушы 1552 елдан алып теге дин ирегә бирелгәнчә кадәр шул авыр заманнарда ишан абызлар шушы халыкны үз астына берләштереп, тәрбияләп, ички яктан рухи ныклыгын саклап, куркмагыз, борчылмагыз, Аллаһ Тәгалә безнең белән дип шул диндә халыкны саклап калганнар. И шушы авыр чорна халкыбыз Аллаһка шөкер чыккан. Никадәр сугышлар булмасын, никадәр кан түгүләр, фитнәләр булмасын, халкыбыз Аллаһка шөкер шул дин белән, шушы рухи яктан шушы остазлар юлына ябышып, нык торып, шуга сакланып исән калган инде Аллаһка шөкер. Аннан соң дин ирегә бирелгәч, Алла рәхмәте, ул динебез тагын да үсеп киткән, һәм инде шушы шәхесләрнең инде галимнәребезнең тагын да саны арткан, һәм гомумән революция кадәр инде безнең Урта Идел буе ул исламның бер дөньядагы үзәкләренең берсе булган. Шуңа да инде һәм бу рухи остазлар инде күбесе бездә революция кадәр алар шул Урта Азиядан, Дагестаннан тәрбия алып, андагы остазлардан шул чылбырлары, теге бәйле силсиләләре, шуңа да инде алар безнең җирлектә күп хезмәт куйганнар. Без инде аларның кайбер исемнәрен әйтеп үтә алабыз инде. Мисал, иң танылган мисал шундый шәхесләр, алар хакында гомумән әйтелә безнең тарихчыларның китапларында. Урыс миссионерлары православ, аларны бик яхшы өйрәнгән, аннан соң этнографлар өйрәнгән. Шулай ук безнең галимнәребез Шабуддин Марҗани, Ризаэддин Фәхреддин, Мурат Рәмзи кебек шундый шәхесләр дә аларның тормыш юлларын язып калдырганнар. Һәм шуларга таянып без күп күркәм шәхесләрнең исемнәрен әйтә алабыз. Мисал өчен, элек заманда булган инде менә бу төбәгендә әгәр алсак инде Фәхреддин Ишан Нурлати булган, шулай ук әйтик булган безнең Казан артында Шәкә авылында Яхья ибн Сафар дигән бик мәшһүр ишан, шулай ук Хабибулла Уруви дигән ул инде Ур авылы ягында, шулай ук Гали ибн Сейфулла Түнтәр авылында, бу безнең тоже Казан арты ягындагы мәшһүр ишан. Чистайда Закир хәзрәт Камалов, шулай ук безнең инде Галимҗан Барудида, ул шулай ук ишан булган. Марҗани үзе дә Шабуддин Марҗани хәзрәт үзе дә ишан булган. Һәм тагын әйтергә кирәк, безнең Казанда булган тагын берничә ишан, Абдулсаттар Хуҗаев, Али Тахировлар, аннан соң инде безнең Улян ягында инде Хабибулла хан Саваров, шундый мәшһүр ишаннарның берсе. Һәм гомумән әйтергә мөмкин тагын Кизләү авылын инде ул бик танылган ишаннар авылы була, анда Убайдуллиннар нәселеннән бик шундый династия ишаннар хезмәт иткән. Шулай ук инде иң танылган ишаннарның берсе Әхмәт Сафа Биккулов, ул инде Дөрҗаны чүпрәр якларында бик көчле хезмәт куйган. И аннан инде иң мәшһүрләрендә мәшһүр инде ул заман өчен революция кадәргә ул инде Зайнулла хәзрәт Расулов Троицкида һәм башка бик күп шәхесләр, имамлар, кайсы шул тарикат юлында камилләшеп, шундый рухи остаз дәрәҗәсенә ирешкән, Аллаһка иң якын кешеләр булганнар һәм үзенең шушы
мөмкинлекләрен бөтен гомерен сарыф иткәннәр халыкны тәрбияләүдә, бәхет юлына күрсәтүдә. Нургали Хасрам. Шулар арасында Ул да керәме? Бу шәхесне дә әйтергә була. Нургали Хасанов бу бик танылган мәшһүр дин галиме һәм тарикат ишаны. Ул үзе Зайнулла ишан Расулида тәрбия алган, анардан иҗазасы килә. Һәм шулай ук Урта Азиядә Миян Малик ишанда шулай ук анарда тәрбияләнеп шул юлны камилләшкән. Әле аның кызык юлы, ничек ул рухи яктан камилләшүе. Ул үзе әтисаның ишан була, Хасан ишан. Иртә вафат була инде. Улы шул мәдрәсәдә укып, гыйлемнәр ала да инде. Аннан соң инде Апанай мәдрәсәсендә гыйлем алып, шунда бөтен курсын укып чыгып, мәдрәсәне тәмамлап китә Урта Азиягә. Анда да укып, гыйльми дәрәҗәләргә ирешә. Аннан соң инде, ләкин анда инде ул рухи яктан камилләшеп өлгерми, аны чакралар кайтырга буага. Бер бай кеше әйтә, безнең мәдрәсәнең җитәкчесе вафат булды, Абдунасир хәзрәт, кайтыгыз, безгә кирәк гыйльми дәрәҗәдә имам дип инде аны кайтаралар. Ул кайтып шул хезмәтен башлый, ләкин шушы дәрес бирү, халык белән эшләү, бу бөтен теге ничектер зикр буйлан утырырга, рухи яктан камилләшергә вакытны аңа бирми, вакыт никак таба алмый, эш белән шөгыльләнергә. Ул шул мәдрәсәне карап торган байга әйтә, мин ди рөхсәт бир, берничә елга китеп, шушы эшне эшләп кайтыйм ди, рухи яктан камилләшеп кайтыйм дип, шулай торып китә Урта Азиягә. Анда бер ел, аннан соң инде бер ел инде шул Зайнулла хәзрәттә шул тәрбияләнеп, шул рухи остаз дәрәҗәсенә ирешеп инде ул кире кайта мәдрәсәгә, шул хезмәтен дәвам итә инде. Менә ул билгеле рухи яктан камилләшү җиңел юл түгел. Анда теге шариат гыйлеменнән тыш әле үзеңдә эшләү өчен күпмедер вакыт та, көч тә кирәк, үзеңнең ихтияр көчең бигрәк тә кирәк инде. Ул гади генә юл түгел, ләкин Аллага якынаю юлы инде, ул бәхет юлы, шуңа күрә аңа омтылырга кирәк, хәлдән килгәнчә тырышырга. Менә шундый шәхесләребез бар, Аллаһка шөкер. Инде рухи яктан булай гомумән ишаннарны тарихчы буларак мин тирәнтен өйрәнергә насыйп булды. Доктор диссертациясын язганда һәм алар хакында инде нинди мәгълүмат бар тарихта, шуларның барысын да җыеп туплап шул диссертациягә керткән идем. Булай аларны бүләләр инде квалификация буенча эчелешкә бар кичкенә ишаннар, аларның инде 100 мөриде булырга мөмкин, 500-гә кадәр тәэсирле. Алар гомумән күбрәк теге ничектер, яки ул бик Аллага якын кеше булырга мөмкин, ул күпсен алмаган үзенә укучылыкка инде. Яки ул кеше булырга мөмкин, теге бөтен юлны үткән ул тәртип буенча инде. Аңа просто остаз әйткән, син үттең инде, ярар, сиңа бирәм рөхсәт дип, теге әллә теге Аллага якынлыгы булмаса да инде ул шул теге үткән юл булгач инде дипломын алган, иҗазасын алган, шул юлны просто теге укытучы буларак дәвам иткән инде. Шуңа да аның тәэсире бик зур булмаган инде. И булган урта дәрәҗәдәге ишаннар, кайсысы ясьне үз кулында тотып торган, тегенчектер тәрбияләгән, аңа теге аның 1000-нән артык, 2000 ишат мөриде булган, шуны теге бик тәэсирле кешеләр булган. Гадәттә аларның инде теге элемтәсе дә Алла каршында зур булган, ничектер нидер кәрамәтләре күренгән, халык теге аның янында килгәч үзенә җанына тынычлык тапкан, ул кеше әйтә алган ничектер аның киләчәгенә теге киңәшләр файдалы иткән, тынычландырган, дугалар тиз кабул булган. Шундый аннан соң ул ишаннар әле теге урта дәрәҗәдәгеләр күбесе эшкерү белән шөгыльләнгән, нинди генә авыру белән килсә дә кешеләрне дәвалап җибәргәннәр. Шундый безнең Казан артында, Саба районында хәзер икәндә Бигәнәй ишан булган, бик танылган. Ул Казанчы Бигәнәй дигән авыл бар, анда шунда ул яшәгән. Менә шул безнең яктагы татарлар барса да шунда барып, анда кунып, аның бүлмәләре, аерым йортлары булган кунакханә, шунда кешеләр иртәнен анарда дәваланып, шулай терелеп кайтып китә торган булган. Шундый бик гаҗәп кешеләр булган. Һәм булган ишаннар арасында инде бик нык дәрәҗәле, прям ярты регионны үз кулында тотып торган, ничектер шулай тәрбияләгән. Аның бер иң танылган шул Зайнулла хәзрәт Расули, аның 10,000-нан артык мөриде булган, анда казахларда, анда татарларда, башкортларда аның инде бик якын шундый укучыларыннан булган. Аның тәэсире дә ул үзе эшкерүче дә булган, үзе ул теге юмарт бай да булган, теге юмарт хәлсез кеше килсә, мохтаҗ кеше алар юмарт итеп, акчаларын биреп, ярдәм итеп җибәрә торган булган. Бик нык киңәшче булган иде ул. Бик зур авторитетный кешеләр килеп, анардан теге дөрес насихат алып, тормышында уже
дөрес юл белән бәхетле яшәгәннәр. Шундый бик кече тәэсирле булган инде. Шундый ишаннар арасында инде без әйтергә мөмкин, Гали ишан Түнтәрине бик шулай көчле булган, ул Түнтәр авылында яшәгән. Балгач. Ул якта бик гаҗәп шәхес була инде, бик тәрбияләгән, халыкна да бик могҗизалар аның тормышында сөйләнелә. Безнең бу аягында бик танылган була ул заманда Фахретдин ишан Нурлаты дигән бик гаҗәп кеше инде. Теге ул үзе сукыр була инде, яртыгын белән сукыр үткән, әмма ләкин бездән дә яхшырак күргән кешене, сизгән, сөйләгән, аның нәрсә булачагын и тәрбияләгән. Теге шуңкадәр дөрес юлда. Хәтта ки гаҗәп шунда аның мисаллар китерелә. Александр өченче белән ул очрашуы була аның, хәтта ки Петербургта Александр икенче белән император ул ничек аны чакыра үзенә. Ул хаҗга бара, хаҗга барганда Кара диңгездә карап батыр дәрәҗәгә җитә, и капитан моны күреп алып, инде сез хәзрәт зур кешегә охшаган, әйдә дуа кыла әле дип, ул шул бер дуа кыла да, и карап исән кала. Теге бөтен шторм туктала. И моны инде шул карапта булган патша гаиләсендә кешеләр кайтып сөйлиләр, Александр икенчегә шундый хәл булды безнең дип. Ул шуннан чакырта моны үзенә Петербургка, и шунда инде чакырта ул православ дине хәле иң галимен кешесен инде чакырта моны. И ул чагыштырып карый, кайсы дин кешеләре икән дип, кызык бит аларга тоже. И шуннан инде әйтә, әйдәгез дә этот кирегез менә юлбарысның клеткасына ди. Шуннан соң инде этот православ дине галиме әйтә инде, кирсен ди башта бу кеше ди теге. Мусульман галиме кирсен ди. Фахретдин иша бисмилла әйтеп кирип китә дә, юлбарысны шулай сыйпый теге. Юлбарыс тими аңа бер нәрсә дә. И аннан соң инде хәзер чират моңа җитә, теге православ мин кирмим ди, шулай иттереп инде патша инде аңлый бу хәлне инде. Аннан соң аны чакыра чәйгә, и шунда инде ничектер сөйләшеп китәләр. Ул чашкасы белән чәйне ала да инде тәрәзәдән шулай түгә урамга. Нәрсә эшлисез ди инде сорый. Мин дә сез анда бер пожар башланган иде, бер заводта да Петербургта, шуны сүндердем ди әле ди. Ничек алай ди. Сразу сөйләшергә, теге кешесен җибәрә, шуннан да әлегенә ди пожар башланган иде, риск сүнде дә ди. Теге шундый гаҗәп, теге бер яктан карыйсың, ничектер бер әкият кебегрәк әйбер инде. Ну, әмма ләкин бу тормышта могҗизалы әйберләр. Кәрамәтләр әйткән. Кәрамәт инде бу. Аллаһ Тәала үзенең яраткан бәндәсенә син якын булган саен, ул сиңа күбрәк шуны мөмкинлекләр ача. Иң беренче мөмкинлеге интуицияң синең эше башлый. Син алдан уже сизәсең, сиңа дөрес уй фикер килә. Аннан соң кешеләрне күрә аласың, чиста калыплымы, яки пычрак калыплымы. Һәм аннан соң дуаларын тиз кабул булуы, вакытның бәрәкәтле үтүе, аннан соң малның теге даим рәвештә теге чиста юлдан килүе, дөрес юлга куллануы. Мен шундый, гомумән андый Аллага якын кешеләр, гомумән аларның бөтен ягы да тормышын уңышлы инде. Хоть гаилә тормышы булсын, яки җәмгыятьтә дәрәҗәсе булсын, файдасы булсын, бөтен яктан алар гадәттә уңышка ирешкәннәр. И шуңа да безнең татар халкы бу ишаннарны яраткан, аларның теге чабылынан тотынган дәрәҗәдә шулай яшәгәннәр, бик теге яратып, хөрмәт итеп, алар килсә инде аларга иң зур тәмле, хөрмәтле стәлләр әзерләгәннәр, хәйр даим тырышканнар, дуасын алырга, тәүбә итәргә тырышканнар инде алар каршына барып теге кайбер кешеләр бит инде хата кыла да инде, чтоб тагын хата кылмас өчен барып ишанда тәүбә сора иткәннәр. Менә хәзрәт бер хата кылдым, тагын хаталандым, мен тагын шул эшлим. Это дуа кылар, чтоб башка кабатламый бу эшне дип инде. Шул рәвештә инде аның дуасы инде уже тәэсир иткән, тормышлары үзгәргән ул кешеләрнең. Шуңа күрә инде бу бик гаҗәп инде. Инде безнең миссионерларның да әйтергә мөмкин мисалларын алар бик кызык язып калдырганнар ишаннар турында. Мисал өчен танылган Ильминский исемле бит инде миссионер була. Ул кеше инде бик теге тырышкан татарларына православ ясарга интерли юллап. И ул гаҗәп итеп язып калдырган, что монда язал: эти люди соблюдают все постоянной чистоте, совершают непрерывное омовение, удаляются от сомнительных яств, еды, поступков, и через особые религиозные практики стараются стоять ближе к Богу, деп шулай язган иде.
Шулай ук Малов деген бик танылган миссионер 1862 жылы язып калдыра, что в татарском мире они существовали давно, эти ишаны, и они имеют очень важное значение в мусульманском мире, влияние их на общество, прежде всего, просветительное и опытные практики религиозной жизни, изучившие все законы мельчайших подробностей, почтение по своим летам, ишаны дают направление нравственной религиозной жизни народа, и они закрепляют правоверных в ислам, и там, да, находясь на выгодных населенных пунктах в топографическом отношении, они составляют как бы столпы, на которых опирается ислам, и своими перифериями в настоящее время деген. И к ним стекается мусульманский люд из отдаленных мест, открывают перед ними свои грехи, просят покаяний и получают мудрые наставления и руководство для своей жизни. То есть, шундай түгел точно итеп язып калдырганнар, шул ишаннарның никадәр теге халкыбыздагы роле, тәэсире хакында инде. Барыбер шундый фикер туа. Менә барыбызга да билгеле булганча, менә 20-нче гасыр башында инкыйлаб кача чорда инде мөнәсәбәт, менә нинди җәмгыятьтә мөнәсәбәт ниндидер башка бер фикер формалаштыра башлый. Ягъни шул иң әүвәл миңа гел менә искә төшә, менә Зәңгәршәр спектакле. Менә Зәңгәршәр спектакле. Әйттем дә инде. Кәрим Тинчурин әсәрендә гомумән ишан ул аерым бер шундый негатив образ итеп күрсәтелә. Һәм гомумән минемчә гомумән ишан шундый булмаган иде дә дигән ничек инде ул аның яшәү рәвеше, ни тотышы буенча нәрсә сәбәп була, менә хөрмәтле кунаклар, менә әлеге образ тудыруга. Бәлки бу инде җәмәгать инде бераз диннән тайпылып китү, булар теге дингә шундый караш формалаштыралар микән? Булай тарихка килгәндә инде әйтергә кирәк, ишаннар барчын ишаннар булган. Менә Аллага якын булган, теге иҗаза буенча пәйгамбәребезгә тоташкан чылбырлы, шундый рөхсәтле чын ишаннар яшәгән татар халкында. Булган ялганчы ишаннар. Бу объектив факт, чөнки плюска обязательно минус булырга тиеш. Фәрештә бар икән, шайтаны булырга тиеш. Димәк, менә шундый бу табигый законнар. И безнең татар халкында да шундый ишаннарны теге өйрәнергә туры килде. Кайсы ялганчы булган. Мисал өчен Тимир Пуладов исемле бер ишан, ул килә торган була инде Астраханнан. Тышкы ягы матур киенгән, матур сөйли, халык янында йөреп, авылдан авылга матур сүзләр сөйләп, кешеләрне теге эшкергән булып, акчаларын җыеп, шулай итеп теге шундый бер ялганчы аферист кеше булган инде. Шундый ишаннар арасында тагын булган Гайнан Ваисов, бик ул хәтта секта ясаган. Ваисовчылар. Ул менә аның бернинди ишанлыгы юк анда, бернинди кәрамәте дә ни дә юк. Но бераз акылы киткәнрәк, но бик фанатичный, бер шундый бер. Әтисе дә баһа Ваисов шул. Шул юнәлештә алар теге халыкны башын катырып, теге бик начар тәэсир иткәннәр. Шул максаты нигезләнергә кеше булган. Аның хакында Абдулла Тукай да язган, ишан имеш, ишәк башын игән аскан, теге чалма кигән дип ничектер язган алар турында. Мыскыллап, чөнки күргән ул ишанны, Ваисовны и яратмаган, ул шәхси тормыштагы вакыйга да бәйле бит инде. Шуңа күрә бундай факт та бар татар халкында, чөнки ул ишаннарның төп ролендә максатында ялганчы ишаннар акча эшләү и дәрәҗәле булу инде менә. Шул юнәлештә алар ничек булдырылган, шулай эшләгән. Чөнки халык аларны абруйлы күргән, һәм булар бу мәсьәләне кулланганнар. И шулай ук тагын агентурада эшләгәннәр дип уйлыйм, теге дин исламның дошманнары ул заманда махсус рәвештә шундый ишаннарны әзерләгән, бирәктә Англия, мусульман дөньясында шундый ялганчы ишаннарны күп әзерләп тараткан. Бәлки безнең илдә дә ундый булырга мөмкин дип уйлыйм, чөнки без православ дәүләте булган, анда ул агитация барган, и шуңа күрә иштән исламны ничектер какшату өчен шундый эшләрне эшләгәннәр булуы мөмкин. Шуңа да бу бер нигез. Билгеле инде аларны ялганчы ишаннарны күпчелек халык белгән, чөнки асыл ишаннар булган, кайсысы теге аңлаткан, чын күңелдән Аллаһка ихласлап тырышкан кеше, ул бары теге яхшы юлга Аллаһ Тәгаләне бастырган, и аларның теге тәэсире алай көчле булмаган, чөнки алар бер теге локаль гына урынны гына булган. Шул алар хакында безнең теге язганнар, ниткәннәр теге максимально, мисал, Ваисовчыларга каршы күп халык көрәшкән, имамнар көрәшкән, аларны бетерер өчен, и гомумән аларны җиңгәннәр и бетергәннәр дә инде шуңа күрә менә шундый мисал.
Икенче мәсьәлә инде билгеле совет чоры урнашкач, дәүләт әкренләп исламга каршы көрәшне башлый. Һәм иң беренче исламны теге начар яктан күрсәтер өчен аның инде эшчеләрен начар яктан күрсәтер, муллаларны һәм иң беренче ишаннарны күрсәтергә кирәк булган. Шуңа да инде зәңгәр шәл, кыю кызлар кебек шундый махсус дингә каршы заказга спектакльләр язылган. И кайда инде ишанның теге образын күрсәткәннәр, теге халык хисабына яшәүче, гомумән анда хатын-кызлар белән чуалучы итеп, теге дингә файдасыз, гомумән теге халыкны кулланучы гына бер кеше итеп күрсәткәннәр. Хатыны үз юлында теге ирләр белән бутала, бу үзе хатыннар. Шундый бу ничек булдырып була, начар яктан күрсәтергә шулай тырышканнар. Шуңа карикатуралар, газеталарда, ниләрдә, мисал менә Музаффари дигән бер теге тарихчы дип тә булмый инде аны, шундый бер шәхес, ул инде китап язып махсус ишаннарны төрлечә мыскыллап теге тарихи яктан да тырышкан инде аларны начар яктан күрсәтергә. Гомумән нинди усуллар бар, шулар кулланган дәүләт. И ахыр чиктә барып җиңә алмагач, ул тотынган аларны кырырга. Менә колхозлаштыру чоры 29 елдан башлап иң беренче ОГПУ хезмәткәрләре, мин теге КГБ архивында насыйп булды, теге рөхсәт аша инде Казан федераль университеты аша шулай кирергә, анда архивны карарга, янда ОГПУ хезмәткәрләр шул ишаннарны тулысынча язганнар, анкета йөрткәннәр, кемнәр булган, ничек эшләгәннәр, и иң беренче шуларны үтергәннәр. Алар үтереп, хәтта ки менә иң соңгы ишаннарның берсе менә Ахмад Сафа Бикулов була, шул Задуровка авылы, Чүпрәле районында, Иске Задур авылы, шунда инде аны башта килеп кулга алалар, халык күтәреп чыгып шушы теге яклап, теге полиция, милиция теге бүлмәсеннән, бинасыннан тартып алып чыгарып өйгә кайтаралар, каравылда тоталар инде, саклап торалар. Но тагында зур группа килә хәрбиләр, ОГПУ, теге кожаный костюмнардан, иләрдән, и моны инде алып китеп үтерәләр. И билгесез кая кабере, то есть Казанда менә шулай күп ишаннарны инде үтерделәр, юкка чыгардылар. Я насын инде китте муллаларына, шулай ук сөрөнгә сырып, алар мәчетләр ябылып бөтенесе, шулай инде динебезне бетерер өчен ничек тырышып булды, дәү Саид власты шуны эшләде инде. Ягъни, әгәр дә берәр төрле әйберне юкка чыгарасың килсә, башыннан башла. Ягъни ни өчен менә бүгенге көндә суфичалыкка, тасаввуфка карата фикер шундый кайбер кешеләр тискәре дип әйткәндә, моның өчен теге үзенең факторлары булды һәм бер сәясәтен габитне генә юкка чыгарган булсалар, габитне генә юкка чыгарган булса, аны тиз барлыкка китерлек булырлар иде, ләкин теге ислам, иман һәм ихсан югары баскыч, алар шуңа нацелены булып теге эшне бетерән күрә, бәлки бүгенге көндә без шундый тискәре картина алабыз, ләкин Нияз хәзрәт, менә без әйтәбез, ул шундый югары баскыч, аңа теге һәр кеше ирешә алмый менә беренче мизгелдән, ләкин һәр кеше мәдрәсәдә укымаган. Әмма ләкин авылларыбыз, район җирлекләребез, Казаныбыз, әлхәмдүлилләh, тулы мәчеттә теге намаз укучыларыбыз бар. Һәм менә ул кешеләрнең дә бит рухи яктан үсеш, алар да мохтаҗ, без дә, ягъни менә без дә мохтаҗ рухи үсешкә дип әйтик инде. Мәдрәсәләрдә генә укылмыйча, шушы рухи яктан тәрбияләнү өчен нинди юллар эшләнелә, бармы? Мәсәлән, анда имамнарыбызның эше мул, чөнки имамнар, алар бит инде бүгенге көндә нинди бер җирлектә имам бар икән, димәк ул шул мәхәллә өчен җаваплы кеше. Намаз укысыннар өчен, никахлы торсыннар өчен, теге зина кылып тормыйча, шул вакытта рухи ниндидер хасталыклардан имин булсыннар өчен. Менә бу эш гомумән ничек эшләнергә тиеш, гомумән менә һәр кеше рухи яктан да чиста булырга тиеш дигән фараз бит инде бу. Әйе, һәр кеше рухи камиллеккә омтылырга тиешле. Һәм әлхәмдүлилләh бүгенге көндә мөмкинлекләр бар, китаплар чыга, тапшырулар чыга. Менә бу мәсьәлә турында сөйлиләр. Элек башка фикер булган иде. Хәзер Татарстан муфтияты, Ислам университеты, мәдрәсәләр бу мәсьәләгә, бу юлга зур игътибар бирәләр. Һәм шушы мөмкинлектән файдаланырга кирәк. Һәм имамнарга да халыкка гади рәвештә тасаввуфны аңлатырга кирәк. Имамның вазифасы белем генә бирү түгел, рухи тәрбия дә бирү. Һәм шуңа күрә имамнарга тырышырга кирәк, тасаввуфны өйрәнергә, тасаввуф остазларына йөрергә. Чөнки менә Рашид әфәнде сөйләп бирде. Безнең күпчелек имамнарыбыз шул юлда булган, кайберләре ишаннар булган. Һәм шуңа күрә безгә рухи тамырларыбызга кайтырга кирәк. Һәм әлхәмдүлилләh
Бүгінгі көндә шундай ышаннар бар. Беренчедән безгә ышанырга кирәк, шундай ышаннарның булуына. Икенчедән дуа кылырга кирәк. Менә шундай галимнәргә безгә ияргә насыйп итсәң иде, тарикат остазларын хөрмәт итәргә, аларга ияргә насыйп итсәң дип дуа кылырга кирәк һәр вакытта. Күңелдә омтылыш булырга тиеш. Һәм аннар Аллаһ Тәгалә юлларны ача, күрсәтә. Һәм менә без сөйләштек югары дәрәҗәләр турында. Әлбәттә, һәр кеше инде шундай югары дәрәҗәгә, ишан дәрәҗәсенә ирешә алмый, һәм андый максатта куярга кирәк түгел, ишан булырга, мөршид дәрәҗәсенә ирешергә. Ул нидер иҗтимагый ихтияҗлар кебек чыга инде, җәмәгать ихтияҗлары именно. Бу дөньяда нинди дәрәҗәгә? Бу инде теге Рәшид әйткән теге булыйм әле выгодником бу дигән ниндер күңелдә тискәре уй булмасын өчен. Максат булырга тиеш Аллаһ ризалыгына ирешү. Аллаһ Тәгаләне танып белү. Аллаһ Тәгаләне таныган кеше ул үзенең зәгыйфлеген аңлый башлый. Аллаһка мохтаҗ икәнлеген аңлый башлый һәм шуңа күрә ул инде уяла башлый, кемгәдер начарлык кылырга, кемнедер рәнҗетергә, күңелдә менә шундый халат барлыкка килә. Аллаһка якын булган кешеләр бик әдәпле, әхлаклы булучылар. Һәм иң мөһиме хәрәкәттә булу. Нәтиҗә Аллаһтан. Иң мөһиме хәрәкәттә булу, гыйбадәттә булу. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә ишанны, мөршидне табырга юл күрсәтсә, шушы мөршид вазифа бирә. Һәм бу вазифа Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән бирелә. Ягъни һәр вакытта тәһарәтле булу, тахаҗуд намазын уку. Гадәттә тарикатка битараф булган тарикатны белмәүчеләр Рамазан айында төнге намазларын укырга тырышалар. Шулай бит? Тарикатта булучылар, мөршидтән вазифа, зикр алучылар, алар һәр төнне тахаҗуд намазын укырга тырышалар. Төннең бер өлешен гыйбадәттә үткәрергә тырышалар. Аннары гел зикрдә булырга тырышалар. Махсус зикрләр бар. Китаптан өйрәнеп зикр әйтергә мөмкин, һәм мөршидтән алып зикр әйтергә мөмкин. Барысы сөннәттән инде әлбәттә, һәм менә шундый зикрләрне әйтеп, тахаҗуд намазларын укып, мөршиднең насихатларын тыңлап, аның насихатларын истә тотып, кеше рухи яктан үсә ала. Һәм бүгенге көндә шундый мөмкинлекләр бар. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә акыл биргән. Кеше фикер йөртергә тиеш һәр вакытта. Һәм кеше һәр вакытта уйларга тиеш, мин әле бик әз беләм. Менә кай вакыт кеше күпмедер белемгә ия булгач, үзен инде югары дәрәҗәдә күрә, башкалардан үзен өстен күрә. Шунлыкта мин әле бик әз беләм, миңа әле күп өйрәнергә кирәк дип уйларга кирәк. Үзеңә карата шундый критика булырга тиеш. Һәм кеше шундый фикердә булса, ул тагын да югары дәрәҗәләргә ирешә ала. Тагын да күбрәк нәрсәләрне белә ала. Аллаһ Тәгалә разый булсын барыбыздан да, шундый юлда булырга насыйп булсын, һәм безгә менә шундый мөршидләрдән тәрбия алырга насыйп булсын. Гомумән әлеге мөршидләрнең шул тасаввуфны үзенең тормышларына гамәлгә керткән кешеләрнең төрле шул зикрләре һәм ул бит хәтта безнең халыкка да бик теге без әйттек бит инде тарихка ул безнең халык өчен теге шит әйбер түгел, шит нәрсә түгел суфичалык. Хәтта менә мин гел хәтерлим, менә без намаз өйрәнгән китап, Рәшидә абыстайның намаз уку тәртибе. Анда безнең бар дугалар. Һәм шул дугаларда да хәтта менә безнең халкыбызда сакланган шул дугалар, иң әүвәл без дугаларны башлаган идек ничек? Әлбәттә, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва саллям салават
һәм дуга кылып китәбез анда. Адам галейхиссалам остазларыбызның, заһидларыбызның, габидләребезнең, ул бит барысы да ул безнең суфичылыктан килә, хәзрәт. Шул алар өчен дуга кылу. Һәм бармы тагын нидер менә без бәлки әле бәлки үзебез аңлап бетермибез, менә безнең көндәлек тормышта безнең инде гадәткә кергән дип әйтик, нидер шундый гыйбадәтләребез һәм аның чыганагы мәсәлән шул тасаввуфтан. Зикрләр бәлки. Андый зикрләр, гыйбадәтләр китапларда да искә алына. Мәсәлән, Накшбанди тарикатында зикр эштән әйтелә. Һәм ул бик фазилатлы зикр булып санала. Зикр ике төрле була. Тавыш белән әйтелә торган зикр һәм күңел белән әйтелә торган зикр. Пәйгамбәребезнең хадисендә әйтелгән: "Хайру зикри аль-хафи ва хайру ризқи ма якфи." Ягъни иң хәерле зикр күңел белән әйтелә торган зикр, иң хәерле ризык бәрәкәтле ризык. Һәм кайбер тарикатларда кычкырып зикр әйтәләр, тавыш белән әйтәләр. Ул зикр шулай ук фазилатлы булып санала, әмма эштән әйтелә торган зикр фазилатлырак. Һәм бу риядан сакласын. Риядан да сакланасын һәм рухияктан тизрәк үсәсен. Тарикат остазлары, Накшбанди тарикат остазлары өйрәтәләр, бу зикрне әйткәндә хәтта тәсбихне дә күрсәтеп бирмәскә кирәк. Эштән әйтергә кирәк, күңел белән зикрдә булырга кирәк. Кешенең бит тәне һәм җаны бар. Менә җан ул күзгә күренми торган нәрсә. Ул безнең эчке дөньябыз һәм эчке дөнья белән, күңел белән зикр әйтергә өйрәтәләр тарикат остазлары, Накшбанди тарикат остазлары. Һәм бу зикр Абу Бакрдан килә. Китапларда язылганча, тавыш белән әйтелә торган зикр Гали бин Абу Талибтан килә, күңел белән әйтелә торган зикр Абу Бакрдан килә. Белгәнебезчә, Абу Бакр радиллаһу анһу Пәйгамбәребезнең иң якын сахабасы булган. Һәм иң фазилатлы беренче халифа булган, һәм иң фазилатлы зикр аңа өйрәтелгән. Һәм шушы зикр Абу Бакрдан башка сахабаларга килгән, аннары сахабалардан табигыннарга килгән һәм безнең көннәргә хәтле килеп җиткән. Һәм тарикат остазы шушы зикрның кагыйдәләрен өйрәтә, бөтен тәртибен өйрәтә. Китаплардан гына өйрәнеп булмый бу зикрны. Тарикат остазынан алырга кирәк. Һәм бик мөһим тарикат остазын яратырга, аны һәр вакытта истә тотырга. Әгәр дә кешенең тарикат остазы белән элемтәсе булса, ул нәфесенә каршылык күрсәтә. Ул нәфес минем дошман дип истә тота һәм һәр вакытта инде тарикат остазының насихатларын искә төшерә. Тарикат остазы белән, рухи остаз белән элемтә аркасында, рухи элемтә аркасында Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә, Аллаһ Тәгалә рухи көч бирә. Мәсәлән, шундый бер мисалны китерергә мөмкин. Кешегә кемдер начар сүз әйтте, кемдер начарлык кылды. Һәм әгәр дә кешенең галимнәргә, бирәк тә Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллямга карата мөхәббәте булмаса, ул менә шушы начарлык кылган кешегә начарлык кылырга мөмкин, үзенең нәфесенә ярга мөмкин. Әгәр дә инде ул тарикат остазын истә тотса, тарикат остазы аның рухи остазы, Пәйгамбәребезнең инде дәвамчысы булып тора, варисы булып тора, һәм менә аның белән элемтә булу аркасында ул үзенең нәфесенә каршылык күрсәтә. Ул үзенең остазына охшарга тырыша. Шуңа күрә китапларда әйтелгән, кемнең остазы юк, аның остазы шайтан булыр. Остаз белән элемтәдә булу бик ярдәм итә. Тарикатта рабита дигән төшенчә бар. Ул остаз белән рухи элемтәдә булу. Аны истә тоту, аның насихатларын истә тоту, аның инде гамәлләрен искә төшерү, шушы рухи элемтә аркасында кеше үсәргә мөмкин һәм тискәре сыйфатлардан пакланырга мөмкин. Кеше һәр вакытта зикрдә була алмаска мөмкин, әмма бу элемтә бик ярдәм итә. Һәм менә сахабаларны карасак, алар ни өчен югары дәрәҗәләргә ирешә алганнар? Чөнки аларның Пәйгамбәребез белән элемтәсе нык булган. Аларның остазлары Пәйгамбәр туры булган. Хәзерге вакытта без Пәйгамбәребезне күрмибез. Ераклашкан без аларыбыз.
Пәйгамбәребезне күрмибез. Әмма пәйгамбәребезнең варислары бар. Пәйгамбәребезнең мирасын җиткерүчеләр бар. Алар чын галимнәр. Чын галим ул белемгә генә түгел, рухи тәҗрибәгә дә, рухи байлыкка ия булучы. Шуңа күрә менә шундый галимнәр белән элемтәдә булу, аларның тормышларын өйрәнү, аларга яру бик мөһим. Чыннан да әгәр дә карасак, менә пәйгамбәребезнең шушы гыйбадәтләренә, аның төне буе гыйбадәт кылып чыгып, аяклары ярылып беткәнче гыйбадәтләр кылып чыгуы рухи яктан камил булмаган булса, андый кеше гыйлемгә ияреп кенә аның кадәр гамәл гыйбадәт кылып та булмас иде. Ягъни без бөтенебез менә сез әйткән шул тәһаҗҗүд намазы турында беләбез, яки башка гамәлләр турында беләбез, ләкин бу шул белемгә, гыйлемгә кайтып кала. Рухи яктан камил булып, рухи яктан үсеше булмаган кешегә менә бу белгән гыйбадәтләрен тормышка ашыру менә нәрсә авырдыр. Бар бит менә ва иннаха лакабиратун илля алал хашиин. Аллаһ Тәала бит теге намаз мөселманнарга авыр түгел дип әйтмәде. Илля алал хашиин. Хушук, ягъни менә шушы күңелдә без күрмәгән бер сыйфатлар, бер күңел белән күңел ише. Имагат монда яшәп китсәң, теге утырасың, именно күңел шундый тырный сез сөйләгәндә бөтен әйберне аңлыйсың, теге без шундый аста түбән дәрәҗәдәге кешеләр икәнебезне. Хәзрәт, менә бүгенге көндә тарихчы буларак түгел, галим буларак, безнең педагог та бүгенге көндә сез гид, ягъни күп кенә җирләргә алып барасыз, нәкъ менә рухи яктан безнең өчен мөһим булган җирләргә дә йөртәсез, экскурсияларга, тарихы аша гына түгел, тарих аша бүгенге кешенең күңеленә керергә тырышабыз. Чөнки тарих әгәр дә бер нәрсәгә өйрәтмәсә, аның мәгънәсе шундый гына, теге опять белемгә генә кайтып калыр иде. Ләкин бит әйтәбез менә теге үзеңнең тарихыннан хаталарны өйрән дип, гыйлем алу, фикерләү, юнәлешләү. Бүгенге көндәге сезнең менә тәҗрибә, сез менә кешеләрне йөрткәндә, экскурсия булсын, тагын нәрсә булсын, менә фәнни чыгышлар булганда, кешенең рухи ягын ничегрәк карыйсыз, үзегез өчен нинди дәресләр аласыз? Безнең инде барыбызның да асыл максатыбыз, юлыбыз Аллага кайту, Аллага бару. Без анда аңлы рәвештә дә бара алабыз Аллаһ Тәаләгә, илемдә булып, гыйбадәттә булып, шул юлда камилләшергә тырышып, аңсыз рәвештә дә барыбер шул Аллага кеше бара инде. Бу дөньядан китеп, ул Алла каршына кайта. Шуңа күрә шул кыйммәтләрне, рухи кыйммәтләрне белгәнгә күрә, инде тарихны белгәнгә күрә тырышабыз инде хәлдән килгәнчә кешеләрне бәхетлерәк булсыннар өчен, җаннары тыныч булсын өчен, шушы Аллага якынайсыннар өчен, нәрсә дә булса эшләсеннәр. Шуңа ынтылыш ясауда теге тәргеш буларга тырышабыз. Һәм үземнең фәнни хезмәтләрдә дә, экскурсияларда үткәргәндә кешеләргә инде шушы рухи кыйммәтләрне аңлатып, ул мисал православ булсын, үз дине буенча үссен, Аллага якынайсын, яки мусульман икән, ислам дине буенча Аллага якынайырга тырышсын дип, чөнки бәхет юлы, җанга тынычлык юлы шул Алла белән элемтәдә булуда. Шуңа күрә инде бездә Аллага шөкер Татарстанда шуның теге мисаллары күп, теге Аллага якынаю юллары, мәчетләребез, элеккеге борынгы мәдрәсәләребез эшләп тора, Аллага шөкер. Элеккеге яшәгән остазларның инде каберләре сакланган, шулай ук галим имамнарыбыз бар бүгенге көндә шушы юлда камилләшергә тырышкан. Һәм инде бик күп әдәбият китаплар, Аллага шөкер, безнең Казанда шул рух яктан камилләшергә чыгып тора, булыша торган. Шуңа да инде без бик матур җирдә яшибез, Аллага шөкер. Һәм мөмкинлекне файдаланырга кирәк инде. Чөнки бүгенге дөнья хәзер күрәбез, матди әйберләр вакытлыча икәнен бар да аңлады инде. Шулай бит, бүген синең акчаң бар, дәрәҗәң бар, иртәгә юк, сәламәтлегең бар, иртәгә юк. Гел синең белән янәшәдә булган әйберем ул Алла белән элемтә, изгелекләрең, алар синең белән гел бергә, сиңа ярдәм итә. Шуңа күрә инде хәзер күп акыллы галим кешеләр тырышалар инде шушы рух яктан үсәргә. Ул теге ничектер эзотерика юлы буенча да үсәргә тырыша, я психология буенча да, яхшы ислам, яки православ, яки бер дини агым буенча да инде. Иң яхшысы инде теге шушы традицион дини юнәлеш буенча үсәргә инде рухи стазың булып, шуның аша үссә инде тагын да җиңелрәк булачак. Бу юлда һәрбер кешегә Алла ярдәм бирсен. Чөнки җәмгыятебез инде киләчәге бәхетле булуы, бердәм булуы, шушы
дини кыйммәтләребезнең ныклы булуында һәм халкыбыз шул традицияларны, гореф-гадәтләрне үтәп яшәүдә күренәчәк инде. Менә үземнең инде экскурсиялар чит илгә дә оты дини экскурсиялар берничәне ясадым. Хәзер тагын яңа елда ниятлыйм. Без инде Истанбулдагы дини җирләрне карадык, бик күп мәчетләр, борынгы андагы мәшһүр галимнәрнең, шейхларның каберләрен һәм инде тере шейхларның белән дә барып күрешеп, дуасын алып, кемнең анда тормышы тагын да яхшырсын өчен теләкләр теләп кайттылар. Чыннан да кайткач, кайберләрнең шул тормышлары үзгәрешләр китте, Аллаһка шөкер. Шулай Дагестанга алып барып, анасын Урта Азиягә безнең исламның таралган җиренә инде анда бик күп хәзрәтләрнең, галимнәрнең каберләре, мәчетләре, шундый матур архитектура, тере булган хәзерге көндә хәзрәтләр, остазлар бар, алар белән аралашып, шундый бер рух яктан байып кайтырга мисаллар бар инде бүген көндә, Аллаһка шөкер. Шуңа да инде рух яктан үсәргә теләгән кеше өчен бүгенге вакытыбыз, заманыбыз искетерлек җайлы мөмкинлекләр бирә торган вакыт. Шуңа күрә тырышык хәлдән килгәнче менә берәйберне генә алып чыгарасым килә сезнең сүздән. Чыннан да бүген көндә 18 яки хәтта инде яшьрәк бит. Хәзер бит яшьләр дә бик акыллы. 16 яшьтән алып 30 яшькә кадәр, хәтта бер 35 яшькә кадәр запрослар, әгәр дә карасак, яшьләрнең нинди запрос бар, иң көчле это саморазвитие. Үсеш, как личность, анда тагын нәрсә, именно әйткән эзотерика булсын, тагын нәрсә булсын. Бу менә бүген көндәге бөтен яшьләрнең үзләрен табу, үзләрендә үсү һәм менә самовыражаться, тагын нәрсә, чыннан да менә иң кирәкле бүген көндәге алан запрослары ул. Чыннан да менә бу юлда минемчә тасаввуф мөселманнар өчен менә шушы ниндидер анда читтәге галимнәрне түгел, үзебезнең галимнәргә кайтып калып үтә башласалар, алар өчен хәтта берәр ачыш та булыр иде, чөнки һаман да менә сүзнең программаның башында әйтеп үткән фикер ниндидер шундый менә хәзрәт сизәсездер, һаман да менә ул бит суфи, ул бит тасаввуф әһле, ул шул юлның ние дип бүленеш һаман да яшәп килә, име? Шундый бүленеш бар. Минемчә, ул бүленеш бетәчәк, иншалла, чөнки хәзерге вакытта әдәбият чыга, менә шундый тапшырулар төшерелә. Бүген көндә менә бер статистиканы карадым. Яшьләр һәр көнне 5 сәгатьтән алып 8 сәгатькә хәтле интернетта утыралар һәр көнне. 8 сәгать интернетта үткәрәләр. Һәм интернетта белгәнебезчә күп кенә дөрес булмаган информация бар. Һәм шулай итеп алар кирәкмәгән информацияны алалар һәм шуңа күрә интернетта күбрәк кирәкле мәгълүматны кирәк бирергә һәм соңгы вакытта тасаввуф турында да бик күп файдалы мәгълүматлар бар. Һәм имамнарга да бу турыда сөйләргә кирәк, бу турыда күп сөйләргә кирәк, чөнки тасаввуфсыз, тарикатсыз ислам диненең рухи ягын тирән танып булмый, тирән белеп булмый. Һәм бер хадис бар: "Ман арафа нафсаху фақад арафа раббаху." Кем үзен танаса, ул Аллаһны танып белер. Менә без үзебезне белмибез. Кеше үзе турында белми, һәм шуңа күрә ул кирәкмәгән юлларга кирип адаша. Кеше үзен өйрәнергә тиеш, ягъни үзен рухи ягын өйрәнергә тиеш. Хәтта бүген көндә дөньяви галимнәр дә, квантовая физиканы өйрәнүче галимнәр дә шундый нәтиҗәгә килделәр. Кеше бик аның акылы бик шундый зур көчкә ия дип әйтәләр. Ләкин алар матди якны гына өйрәнәләр. Әгәр дә без рухи якны өйрәнсәк, ул чиксез дөнья. Ул чиксез дөнья. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, кешенең күңеле ул диңгез. Ә бөтен планеталар, галактикалар ул бер тамчы шушы диңгездә. Менә кешене Аллаһ Тәгалә шундый биек итеп яраткан. Шуңа күрә менә ишаннар, мөршидләр, алар рухи байлыкка ия булучылар. Ни өчен аларның дуалары кабул булган, ни өчен аларның сүзләре үтемле булган? Чөнки аларның күңелләре Алла белән бәйле булган. Алар үзләренең нәфесләрен тәрбияләгәннәр һәм Аллаһ белән элемтәдә булганнар. Аллаһ Тәгалә безнең күңелгә карый һәм Аллаһ Тәгалә күңелгә караганга күрә ул күңел бай булып тора.
Менә безгә шушы күңелне ачарга кирәк, нәфес йогынтысыннан пакларга кирәк. Шул вакытта без Аллаһка якын булачакбыз һәм шушы күңел байлыгын, рухи байлыкны куллана алачакбыз. Аллаһ Таала шул вакытта эшләребезгә дә бәрәкәт бирә, дуалар да кабул була. Һәм киләчәктә дә шундый темаларга тагын сөйләшүләрне үткәрергә насыйп булса иде. Әлхәмдүлилләһ, минемчә, вакытыбыз да ахырына якынлашканга күрә, бик минемчә хикмәтле һәм төп нәтиҗә безгә ясарга ярдәм итә торган сүзләр яңгырады. Әлхәмдүлилләһ, рәхмәт җавабын хәзрәт. Инде гомумән хөрмәтле караучылар, өметләнәбез ки бу тапшыру, монда яңгыраган мәгълүмат, яңгыраган фикерләр сезнең өчен файдалы булды. Әлбәттә, әлеге тасаввуф темасы һәм үзеңнең рухи үсеш яктан, гомумән рухи үсешне өйрәнү темасы динебездә әлбәттә ул нигезләрнең берсе. Һәм инде иншалла Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, гомумән менә бу безгә хәзер вакытта килеп җиткән, ирешкән мирасны өйрәнергә, үзебезгә менә шул мирасны әманәт итеп тапшыручылардан булырга, һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә үзебезнең рухи яктан өйрәнергә һәм үсәргә ярдәмнәр насыйп итсен. Һәм инде әлбәттә үзебезне дә менә Аллаһ ризалыгына ирешүчеләрдән һәм инде Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәләреннән булырга Аллаһ Тәгалә насыйп мәсәр кылсын, чөнки нәкъ менә шундый кеше булырга, шул юл белән барырга безне тасаввуф өйрәтә. Киләсе чыгарышларда сезне күрергә шат булырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Шуннан бу тапшыруда үзебезнең күңел ягын, сез әйттегез, эштән теге зикр булырга тиеш дип. Шул вакытта күңелне актара башлыйсың икән. Бөтен теге начар яклары күренә башлый һәм уйлыйсың, теге бармысы монда бер төрле ут, бер төрле нур кисәкчәсе дип. Өмет барысында.